Biz indi her yıldagıca 3 gruppada ауыл жиындарында катнашырга тиеш булып турабыз. Беренче группада безнең район башлыгы Ингина апалы катнашындагы группа була. Һәм инде монда һәрбер без менән һәр санап китәчәк оешма предприятиеләрнең беренче сатлары катнашырга тиеш булып тора. Ингина апалы һәм инде урынбасарлар, прокурор, полиция җитәкчесе, Үзәк дәвахана башлыгы, авыл хуҗалыгы идарәсенә Мөхәммәтов Дилүз, пресса катнаша, пенсия бүлегенең игелек үзәге, газ хезмәте бүлеге җитәкчесе, элемтә бүлеге, Роспотребнадзор, ветучасток җитәкчесе һәм инде төзелеш бүлегеннән безнең администрациядән Сирена Фанисовна катнашырга тиеш булып тора. Шулай ук инде җирлектәге эшләп йөрүче оешма хезмәткәрләре җитәкчеләре белән бергә катнашалар. Һәм тагын минем монда инде әйтеп китәсем килә, хуҗалык җитәкчеләре катнашканнан файдаланып, үзебездә эшләүче хезмәткәрләрнең дә шушы отчет җыеннарында катнашуларын тәэмин итсәгез иде. Шулай ук монда Ингина апачта әйтеп китте, ВОП врачының чыгышы, я булмаса районнан килгән баш табибның урынбасары, я булмаса килгән вәкилнең чыгышы була. Һәм инде Илшат сезгә аерма әйтеп китәсем килә, участок вәкилләренең үзләренә беркетелгән җирлекләрдә катнашуын тәэмин итсәгез иде. Чөнки бик күп кенә сораулар була, һәм менә еллык нәтиҗәләр буенча да бик күп кенә вакыйга булган җирлекләр бар безнең. Икенче группада безнең инде Илшат улы группасы. Монда шулай списокта күрсәтелгән, һәм булар инде безнең менә шушы оешмаларга җибәрелде. Әгәр дә үзгәрешләр булган чорда, авыл башлыклары инде гадәттәгечә һәр көнне вәкиләсен искәртеп әйтсәгез иде. Моңа кадәр дә инде кайчан буласын, вакытын без әйтәбез. Шуңа күрә моны да тагын бер тапкыр искәртеп китәсем килә. Һәм өченче группада инде минем группа була. Шулар монда урынбасарлар. Алдагы елда отчет җыенында халыктан килгән сорауларның үтәлешеннән башлап җибәрү безнең җыенның, сезнең отчетның төп таләбе булып тора. Шуңа күрә моны истән чыгармасагыз иде. Чөнки халыкка инде халык үзенең кергән сорауына җавапны көтә. Алга таба минем әйтеп китәсем килә инде, үзара салым җыйналышы җыелмаганнарны инде күрсәтсәгез дә була список белән. Но biz инде 100% күрсәттек, но барыбер менә моны да әйбәтләп әйтсәгез иде. Чөнки үзегезгә инде бүгенге көннән безнең менә тукталышык җирлеге 80 меңгә якынны салды. Быелгы җыеннарны да инде банкта салырга була. Менә моңа да басым ясап әйтсәгез иде. Һәм инде моның өчен быел тиешле югарылыкта җыю өчен сезгә инде узган елдагы җыйган кергән сумманың үтәлешен фотоотчет белән үзегезнең отчетта слайдларда күрсәтеп сөйләүегездән тора дип әйтеп китәсем килә. Моңа да игътибар итсәгез иде. Һәм инде төп салымнар җыйнауга Ничә авыл башлыгының отчетында мәсьәләләрне сорауга иш мәйттәшләр, узган эшкә кадәр акча кергән. Ел дәвамында менә без шуны эшләре фотокопиясы, менә шуны эшләре фотокопиясы, менә шуны эшләре фотокопиясы, итәгә менә шу кадәр сумма килеп чыкты. Ondan nəsillərə varlar. Türk işlərinin birisi Multır Samavulajın yaxşısına nə səşləndi. Batalab slaytlar bilən eyvətlər açıb qoyaraq girəm. İnanşə şanmayacaqlar sizdə. Gedəsi yıl içində ziyalmayacaqsınız. Ona görə İnternet'in şuşuluğa çalışlarının ölüşünün birisi deyib etəsin. Şolay Başqarma Komitetinin Җирлек Советының күпме утырыш булган, нинди мәсьәләләр каралган һәм депутатлар җәмгыятенә дә кыскача тукталып китсәгез иде. Һәм инде отчет җыеннарында иң алдынгы рәтләрдә үзегезнең яңа сайланып калган җирлек депутатларыгыз тезелеп утырсыннар иде. Һәм үзегездәге инде социаль объектларның эшчәнлегенә, мәктәп, мәдәният йортлары, фельдшер, акушерлык пункты, аларның эшчәнлегенә дә кыскача гына үзегезнең отчетта тукталып китәрсез. Аннан инде программаларда катнашу, дәүләт программаларын, менә шу юлларны торышы, су программаларының
nişek kirgen turuşuna tutalip giderge gerek bolar. Hem de özünüzden sport medeniyet çabalarında katlaşkanlığınız hem de bu çabalarda aktif katlaşkan kişilerimizin de bilgilep gitseniz bu stimul bulup doğalda ve de katlaşırda. Şuna veteranlar uyuşmasının işlemlerine hem de hocalık tarafından ülkelerge veteranlar, invalidlerine karata nindi sosyal yardımlar sizin buldu. Şularını da aytıp tutu mühimlik aytıp bitesin kiler. Şular şimdi avul hocalığı yönelişinde şahsi hocalıklarga ko'rsatgan yardım rayon boyunca ko'pmi yardım alıngan so'nggi aparatlari berildi bitinde netsellik olganga hem de Milli Amon programmasiga qatnashuv boyuncha olgan yordamlarga ayrim summalar to'xtalib ketuvimizni so'rar edim. Hem endi qolgan mana xalqdan kirgan so'rovlar programmalar bular boyuncha endi rayondan kelgan vakillar söylep ketishadi. Xalq xo'jaligi idarasi yo'nalishida Liposni bitiruv boyuncha mana bizning endi Kirov sud kombinati ishlab kelar, unda Polshadan qaytgandek angladim, chet-eldan foydalashib shu kunlarda yangi apparatura hamda onda Liposning miqdorida sutda o'rnashi. Bu hali bizning bugungi kunda Liposli sigirlardan Liposli sut olmaydigan so'z tugul, lekin kelajakda respublika bo'yicha da bu talab endi biz mana bir necha yil so'rab kelamiz. Shuning uchun Liposni bitiruv bo'yicha da shu yillarda xalqqa anlatsag'iz edi. Chunki sizda endi Liposli sigirlarning soni sigirlar xo'jaliklari bo'yicha bor. Mana buni da qisqachagina xalqqa yetkazib muhimligini anlatib ketsangiz edi. Hem bizning endi tub chiqishga 30-40 minut, o'zingizning отчетga qolgan chiqishlarga endi 5-7 minut, xalqdan kelgan so'rovlarga qay bir yerliklarda endi bular so'zlarga yaratuvchi so'rov beruvchi kishilar 10 minutga qadar ortiq tanlab so'rovchilar bor. Shularga konkret aytib qo'ysangiz edi. So'rovga basa ekan 2 minutga qadar so'rovni berish uchun reglament deb anlatib ketsangiz edi. Hem o'zingiz mana shu reglament bilan idora etuvimizni so'rar edim. Başta çok yanlasın hocalık dersi var. Çalışı buluyor. İş var o hocalık dersinin açıktan gittiğini alıp işe yılını bitirdi hocalık. Meseleler indi onay, indi diskleri yapılar oldu. İndi insanlar bilen bitirildi. Sınavlar boyunca ikinci var hocalık dersi çalışıyor. Şimdi özünüz ayetlerimizde da diyemişlikleri kadar mümkün olsa. Ya da tırganlar. Numarı buna rajın yöntemişinde hocalık birlikte hocalığın şenleri boyunca açık girerler. Şuna göre hoca hazırlasınlar.